Эшикке кайда барган? Әлбиттә, буран буйна бу тибеп, эсеп, хугышып, бер-берен үлтереп, төрмәгә утырып, иле асылды үләләр әйбит. Күп районнарда, авылларда шулай, шул хәл. Бына шулай булһын дип тә ябалар. Нисек ябырга тиеш? Үс бала булһала укытырга тиештәр. Элек бит укытыла ине. Ә хәзер 10 баламы 10 еллык мәктәптәрдә, типовый мәктәптәрдә. Коррупция кая. Типовый мәктәптәр халдылар бөтен җирдә лә бик матур. Әмма хәзер шул типовый мәктәптәрнең башкорт мәктәптәрен ябып, 8 километрмы, 10мы сакрым аралагы рус мәктәбенә башкорт балаларын йөрүтеп газель белән. Ә газельде кем йөрүтә? Ауылда ителеп нигә водительде кем тикшерип чыгара? Кистән Искәндер ул. Бәлким похмелиясе итеп шул балаларны алып китеп бара. Берәй районда шул бер ни балаларды гомерен кыймайынса, наверное, шуны туктатмастар. Шуны ауыл халкы, үзебезнең хокуктарды белмәйбез. Иң югары орган ГЕИН. Авылда бөтен халык сыгып, ГЕИН итеп бөтен халык хәл итә. Без йибермәйбез мәктәпте япмайһыгыз, балаларыбызны йибермәйбез, укытмаһак укытмайбыз дип. Бына шунда бер кем дә бер нәмә лә эшләй алмай. Ә түгел, әйттеләр, әйе, әлбәттә чиновниктар әйтә, уларга бит югарыннан һәр кем урынына мынаулай итеп ябышкан креслоны. Ултыралар. Авыл советы рәисе кайгырта мине. Министерство мына мәктәптәр буенча бер ниндәй нәрсә ябылар, әйе. Райондарга глава администрацияларга мынан югарыннан бирәләр, нимәшләргә кушалар. Шуны эшләп ултыралар, улар ябай халык.